Hürmetli avuldaşlar, 4 yılga yakın bulgan bargan maxsus harbiy operatsiyada köpkene yigitlerimiz Rossiya Federatsiyasi qurollangan kuchlarına xizmatga chaqirildi. Bizning avuldan harbiy xizmatda qatnashib, geroylarcha halak bo'lgan yigitlarimizni har vaqt istiqomat bitirga tegishmiz. O'rinlari jannatda bo'lsin, qolgan barliq maxsus operatsiyada qatnashuvchi yigitlarimizga esenlik, sog'lik, salomatlik tilab, tez arada jingib qaytarga yazsin. Менә сезнең шул хәтлек зур булышлыгыгыз өчен сезгә чын күңелдән, ихлас күңелдән рәхмәтләремне белдерәсем килә. Җиңү көненә кадәр бердәм булып, бергә булып, шул солдатларыбызга булышып. Һәм нәкъ менә ике авыл безнең Яшел Үзән газетаны укый торган ике авыл күп укый торган авыллар, ул да булса Ак Егет авыл җирлеге, икенче улында Күгеш авыл җирлеге тора. Шуның өчен беренчедән мин безнең почтальоннарга рәхмәт әйтәсем килә. Монда кызлар бик яхшы эшли. Мәсәлән, менә авылдан хәзер шәһәр җиреннән кайтып алалар бит. Йортлар алалар. Нинди акча алалардыр? Алар анда яшәмиләр дә, ташыйлар да китәләр. Менә шунда американский клен урманы, шунда теге әрекмәннәр, шайтан таяклары, әле ул 25 сутыйга гына түгел бит, алар бит карамагач, аның җаныннан тагын 25 сутыйга шулар булса, аларга нинди дә булса берәр төрле чара күреп булмый микән? Ташландык йортлар буенча, шуннан да мондый проблема бар районда. Кимдер сата, кимдер сатып ала, ул дигән запрет берип булмый, шулай бит. Жыл сайын, менә безнең анализ алалар бездән. Менә, например, инде базарга барып сатам. Жыл сайын безгә 2000-дән артык, 2000-3000-гә якын без акча бирәбез. Чтобы лабораторияда Казанга апарып эшләтергез белән безгә дә анализ ясар өчен. Менә ул бик батыр бер шей. Ничек инде алтын анализ микән суну? Бу анализлар безнең авылына да бирелә. Анализлар алмыйча булмый бу секендә. Дөньядан инде авырлар, инде ниләр килеп чыккан үзегез белеп торасыз. Бу теге без район ветеринария ведениесе уйлап чыгарган анализлар түгел, ул бөтен Татарстан буенча шулай эшләнде. Җирдә булганнар барыбыз да кулагыбызга кирсен. Аллаһы гомерләребезне Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тигәннәреннән тилеп яшәргә ярсын барыбыз.